На 1 июня 2020 года розничную продажу алкогольной продукции в Нурлатском районе осуществляет 37 организаций. Ағымдағы елның 1 июненә Нурлат районында алкоголь продукциясы 37 оешма тарафыннан 120 сәүдә объектында сатыла. Шуларның 68-і шәһәрдә, 52-се авыл җирлекләрендә. Ел башыннан 4 ай эчендә 240 мең литр алкоголь эчемлекләр сатылган. Узган ел белән чагыштырганда бу 1%-ка кимрәк. Республикада җитештерелгән продукция шул исәптән аракыны сату 5%-ка азайган. Кеше исәбенә күчереп исәпләгәндә 4 айда бусан 3,7 литр тәшкил итте. Территориаль орган белгечләре 5 ай эчендә 40 тикшерү үткәрде. Алар барышында 48 закон бозу очрагы теркәлде. Бу лицензиясе булмаган алкоголь продукциясын сату, дәүләт теркәлүе узмыйча эшмәкәрлек эшчәнлеген алып бару, продукцияны сату һәм исерткеч эчемлекләрне исәпләү тәртибен бозу, төгәл итеп төзелгән документларсыз сату һәм тиешле үрнәктәге маркаларның булмавы. Легаль булмаган әйләнештән 117,43 литр алкоголь һәм спиртлы эчемлекләр алынды. Әгәр дә сез кибеттә, кафеда яки берәр фатирда законсыз рәвештә спиртлы эчемлекләр сатылуына тап булсагыз, халык контроле порталына гариза язып җибәрә аласыз. Отсутствие марок установленного образца.